Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Шолыда тагын өч шәһәрдәшебездә коронавирус, ялларда республика буенча соннар ничек үзгәрде? 1 июль Россия Конституциясына үзгәрешләр өчен тавыш бирәбез. Бу көнне ял бирмәсәләр, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Игелек кыл. Дәүләт думасындагы хатын-кызы депутатлар күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче укучыларга планшетлар тапшырды. Узган тәүлектә Татарстанда COVID-19 белән зарарлануның 39 яңа очрагы ачыкланган дип хәбәр итә коронавируска каршы көрәш буенча республика штабы. Татарстанда коронавирус белән авыру очракларының гомуми саны 4191-гә җитте. Шулда авыручылар саны 3-кә артты. Шулай итеп, 22 июньгә шәһәрдә 674 коронавирус юктыру очрагы исәпләнә. Эшләүче пенсионерларга электрон больничныйны озайтырга рөхсәт иттеләр. Россия хөкүмәтенең бу турындагы карарын премьер-министры Михаил Мишустин имзалады. Сүз COVID-19 коронавирусы пандемиясы аркасында чикләү чаралары гамәлдә булган төбәкләрдә яшәүче 65 яшьле һәм аннан да өлкәнрәк кешеләр турында. Андый гражданнар 15 июньнән төгәл төбәктә үз изоляция режимы беткәнчегә кадәр больничныйны рәсмиләштерергә ала диелгән хәбәрдә. Карантин чаралары белән бәйле рәвештә вакытлыча эшкә яраклы булмау буенча пособие билгеләү өчен ниндидер документлар тутыру таләп ителми. Түләүләр дәвам итәчәк. Коронавируска каршы көрәш өчен медикларга бүленгән түләүләр тагын 2 ай дәвам итәчәк. Бу хакта Россия Федерациясе президенты Владимир Путин хәбәр итте. Хәзер медиклар өчен өстәмә түләүләр июль һәм август айларында да сакланачак. Айрым хезмәт шартлары өчен түләүләргә салым алынмаячак дип ассызыклады ул. Моннан тыш, дәүләт башлыгы яллар өчен түләү мәсьәләсен дә хәл итәргә кирәк диде. Хезмәт хакына өстәмә түләүләр медицина хезмәткәрләре өчен отпускларны исәпләп чыгарганда мәҗбүри рәвештә исәпкә алынырга тиеш. Шул ук вакытта белгечнең ялга китүенә карамастан, диде Владимир Путин. 1 июль Конституцияга төзәтмәләр буенча гомум Россия тавыш бирү көне. Шул уңайдан ул түләүле ял көне дип санала. Ул көн өчен эш бирүче түләүдән баш тартса, бу закон бузу булачак. Дәүләт думасының дәүләт төзелеше һәм закон комитеты рәисе Павел Крашенинников сүзләренчә, монда очракта судка бирергә һәм компенсация алырга мөмкин. Хезмәткәрләрнең хокукларын яклауга шулай ук прокуратура һәм хезмәт инспекцияләре кушылачак. Бакчачылык ширкәтләрендә хайваннарны планлы иммунизацияләү дәвам итә. Аны Тукай районы бакчачылык берләшмәләре ассоциациясе Тукай ветеринария дәүләт берләшмәсе белән берлектә уздыра. Тулырак алдагы сюжетта. Орбита бакча ширкәтендә хайваннар шактый хуҗасызларны да очратып була. Здесь дети жили 2 года, 2 зимы подряд. Вот тут кошек много, да, было как бы неухоженных таких. Видимо, люди привозят на лето, оставляют, и они тут живут. Здесь же привозят своих домашних животных. Я думаю, что они уже как бы у них уже и привитые. Вот у нас была собачка, мы ее стандартно прививали. Ну, за денежки, конечно, это все делали. Сейчас, что бесплатно, это очень хорошо. Бакча ширкәтләрендә вакцина ясау ветеринарлар тарафыннан бушлай үткәрелә. Укол эт һәм песиләрне беренче чиратта кыргый хайваннардан сакларга тиеш. Бу вакцина 1 елга хәтлек җитә. Шуңа күрә ел сайын елга 1 тапкыр ясыйбыз. Тукай районында барлыгы 97 бакчачылык берләшмәсе бар. Бирдә вакцинацияләү эшләре апрель аенда ук башланды. Ветеринарлар вакцинадан тыш хайваннарның хуҗаларына саклану чаралары буенча инструкция белешмәсендә тараталар. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. 79 ел элек 22 июнь көне иртәнге 4-тә бөек ватан сугышы башланды. Кешелек тарихында бу иң куркыныч һәм кан кыйгыч вакыйгаларның берсе. Бүген бөтен ил буенча истәлекле акциялар уза. Барысы да сугыш үткән туганнарын, якыннарын, ватан өчен һәлак булган геройларны искә ала. Һәммәсе алдында баш ияләр. Хәтер һәм кайгы көнендә Чаллының ватан ана һәйкәле янында искә төшерү чарасы узды. Тулырак алдагы сюжетта. 1941 елның 22 июненә кадәр илебез үз тарихында мондый куркыныч көн буласын күз алдына китерә дә алмагандыр. Сугыш һәр гаиләгә, һәр йортка керде. 1418 көн һәм төн 27 миллионга якын совет кешесе һәлак булган. Хәтта 79 елдан соң да бу көнне борчу һәм куркыныч, диде Амир Гәрәев. Бөек ватан сугышы аның якыннарын һәм туганнарын ала.
Сирилери, алар бит ничек, нинди кайгы булды, ни ачлык, ул бит ялаңгычлык. Кешеләргә киләләр похоронкалар. Ничә гасыр буенча андый кайгы булганы юк иде. И Алла берсә, Алла булмасын да ул. Шолда хәтер һәм кайгы көнен Ватан ана һәйкәле янында чәчәкләр салдылар. Пусть никогда на нашей земле не будет такой огромной трагедии, как война. Пусть нас Всевышний Аллах бережет от того, чтобы эта трагедия, не дай Бог, чтобы повторилась. Давайте ценить мир, любить мир, жить в мире и согласии. 22 июнь илебез тарихында иң фаҗигале көннәрнең берсе булып калачак, чөнки бүгенге көндә яшәүче ветераннарның күпчелеге өчен бала чаклары тамамланган көн. Хәзерге буын тыныч күкнең кем ярдәме белән барлыгын белергә һәм истә тотарга тиеш. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Ярдәм янәшәдә Шолда игелек кыл акциясы старт алды. Мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлары берләшмәсенең хәйрия акциясы кысаларында күп балалы гаиләләргә планшетлар тапшырылды. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда шундый 28 гаилә исәпләнә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Беренче этап кысаларында 5 һәм оннан да күбрәк бәлек булмаган бала тәрбияләүче медицина хезмәткәрләре гаиләләре сайланды. Шолда игелек кыл акциясы кысаларында 3 гаиләгә планшетлар тапшырылды. Носовлар гаиләсендә 5 бала, әниләре Чаллы йогышлы авырлар хастаханәсендә шәфкать туташы булып эшләгән. Хәзер ул декретта. Көзен 3нче балалары мәктәпкә барачак. Шуңа күрә дәүләт советы депутатлары булган хатын-кызлардан бирелгән бүләккә алар бик шат. Дистанцион укыту вакытында заманча гаджетларсыз булмый, ди Светлана Носова. Им тяжело. Ну, как подсказывать нужно. Плюс еще с компьютером им не все понятно было. Әлеге акция социаль һәм медицина хезмәткәрләре көненә багышланган. И следующий этап будет это учителя. То есть акция наша продолжается. В день учителя мы возьмем те семьи, где есть учителя, в которых воспитываются дети с ограниченными возможностями. Хәйрия акциясына теләге булган һәркем кушыла ала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яшьләр көне уңайыннан Заман яшьләр үзәге битлекләр фестивален игълан итә. Конкурста катнашу өчен 14 яшьтән 30 яшькә кадәргеләр чакырыла. 24 июньгә кадәр катнашучыларга үз куллары белән оригиналь битлек әзерләргә һәм Заман яшьләр үзәгенә алып килергә кирәк. Шәхси саклану чарасы төрле иҗади техникаларда эшләнергә мөмкин. Эшләрнең фотолары Заман яшьләр үзәгенең ВКонтакте төркемендә урнаштырылачак. Җиңүчене онлайн тавыш бирү юлы белән 27 июньдә билгеләячәкләр. Фестивальнең нәтиҗәсе буларак Яшьләр көне шәһәр бәйрәменең онлайн эфирында битлекләр дефилесы оештырылачак. Шулай ук фестиваль кысаларында битлекне бизәү буенча мастер-класслар үтәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. У вас есть уникальный шанс выгодно инвестировать денежные средства в недвижимость, купив земельный участок в коттеджном поселке Гренландия. Коттеджный поселок находится вблизи национального парка Нижняя Кама. Реализовано более 20% земельных участков. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета, крупнейший вуз Закамского региона, ведет набор студентов по направлениям высшего образования всех уровней подготовки, а также среднего профессионального образования. Более 900 бюджетных мест. Набережно-Челнинский институт КФУ. Университет надежных перспектив.